Maceralarni yaratам men. Ey do'stim, birga kulik. Konsoni, konsoni. Ekranga tikilib qarang. Shular tezdan bilirlar konsoni. Konsoni, konsoni. Kim ekan u konsoni? Konsoni hammaning do'stlari. Alдағы seriyada Туңдырма ясарга да өйрәнмәдек. Шуның өчен килгән идек тә бит. Бер генә чарабыз бар ахры. Нәрсә? Туңдырманы ашап бетерергә кирәк. Ул шулай өйгә кайтып җиткәнче эчебездә сакланыр. Ишем авырта. Туңдырма күп ашагангадыр ул. Әле без яхшырганчы монда калырга туры килә. Кунарга калалар. Игътибарны үземә тарту. Сәлам, мин кайттым. Әнием, кил монда. Бу сиңа. Шапарт, Хлояны йоклаттым гына. Әнием, күрәле, мин сиңа бер әйбер ясадым. Киләм, кызым. Ярар инде. Соңрак бүләк итермен. Беләм, ашыйсың киләме? Исе шундый тәмле. Әнием, нәрсә әзерлисең? Бәләкәчебезгә аш пешерәм. Алырак балалар өчен дә пешерәсеңме? Бераз гына көтә аласыңмы, кызым? Елама, кызым. Кансуни, сеңлең белән уйнап алыгыз, яме? Ашны пешереп бетерәсе бар. Ярый. Мондый уен булмый. Бир монда бүләгемне. Ул синеке түгел. Кансуни, нишләттең аны? Хлоя бүләгеңне боза язды. Миңа кызганыч, тик ул ни эшләгәнен аңламый бит әле. Юри түгел, шулай бит, кызым. Ана ачуланмыйсың дамы? Ул шундый иркә. Әйберләремне тота да вата. Мондый сеңелкәш миңа кирәкми. Кансуни, Ни булды монда? нинди чебен тешләде икән аны, белмисеңме? Юк, алайда ничек кәефен күтәрәсен беләм ахыры. Ни булды? Хәлләрең ничек? Бик начар. Әниемә Хлоя гына кирәк. Беләсеңме, миңа сеңелкәш кирәкми. Туктале, сиңа бер туган сеңлең кирәкмиме ни? Юкка чыкса әйбәт булыр иде. Чынмы? Алай икән. Кансуни, менә кайда икәнсең, мин кибеткә барам. Синең белән барсам ярыймы? Әйе, әлбәттә. Ура! Ай-һай. Асқы ишрәттән үзеңә ошаган әйберне сайлап аласың. Ошаганын пирожный белән печенье дә ярыймы? Нишләп ярамасын? Башлыйбыз. Анысы да бар икән. Икене алыйм әле. Моны Хлоя ярата ахыры. Рәхмәт, үзең ашы. Үземә генә алам. Сайладыңмы? Әйе, сайладым. Карап торышка бик тәмле күренә. Рәхмәт, әтием. Бүген туган көнем әллә? Бу зур балалар өчен әзерләнгән ризык. Кайттыгыз да мени? Кулыңны юарга онытма. Ярый. Кемдер вакытын бик күңелле үткәрә. Хлоя кайдасың? Җир җиләген яратасың бит. Синең өчен генә. Рәхмәт. Туктагыз әле. Җир җиләген Хлоя ярата.
Бүләк турында онытканмын. Консуниның бүләге бар дигән идең, түгелме? Әйе, хәзер. Син моны үзең ясадыңмы? Әйе, мин аны сиңа күрсәткән идем. Әйе, хәзер бар игътибарымны сиңа гына бирәм. Шәп килеп чыккан, кызым. Килешәм, гаилә сурәте өчен менә дигән. Бер тәкъдимем бар. Әйдә, велосипедта йөреп киләбезме? Син мин әнием беләнме? Әйе. Хлояны кем карап тора? Бар да яхшы. Бары тик педальләрне тиз-тиз әйләндереүң турында гына уйла, кызым. Ярыймы? Күрегез әле, сурәтне кемнең кысасына утырттым? Минекенәме? Тадам! Мин синең белән бик горурланам. Туктале, бу сурәттә барыбызда түгел. Үзең ясадың бит. Иң яраткан сурәтеңне утыртасың килер дип уйладым. Хлоя юк. Киләсе сериядә. Синнән котылырга теләвем өчен гафу ит. Тик торганда юкка чыга алмыйсың бит инде. Кайдадыр өйдә булырга тиеш. Әниемнең бүлмәсендә йоклап ятадыр әле. Хлоя! Әйе инде. Кыенырга әзерләнәсеңме? Әтием белән әнием мин үпкәләгәнгә биреп җибәргәннәрме әллә? Консуни кем телли, уйнарга минем белән. Консуни кештеки, мин юлым сезгә сәлам. Мультипликацион фильм «Халкыбыз мирасы» студиясында тәрҗемә ителде.